бұрынғы замандағы татарлар, олар хәзерге татарларға турыдан туры барып тоташама деген мәселе бар. Һәм шушы мәсьәләләр буенча бар берничә теория татарның барлыкка килүе буенча. Гадәттәшләрсәк инде берсе бер төркем галимнәр татарны чыгаралар Булгардан. Әмма аларның бер проблемалары була, ничек Булгар дигән атамадан татар килеп чыккан. Бу гадигә эшләтергән бер түгел. Бар икенче теория, алар татарларны алып киләләр монгол татарлардан. Ягъни монголлар белән бергә килгән татарлар арасына алып чыгалар. Икенче төркем, мин үзем шул төркем тарафдары, татарларны төрки татар дөньясыннан чыгаралар. Ягъни менә шу борынгы төрки ханлык вакытында булган татарлар соңыннан үсә-үсә төрле компонентлар җыеп, хәзерге татарга килеп җиткәннәр дигән теория да бар. Өч теория төп өлеше.